Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli din kardeşler. Muhterem kardeşler, менә соңгы вакытта bir тема бик популяр булып китте. Ул да булса багучыларга, сихерчеләргә һәм шуның ише кешеләргә ышану. Аларны хәзер бик модный сүзләр белән дә атыйлар. Экстрасенслар дип. Менә безнең динебез буенча аларга ышанырга ярый микән соң? Һәм гомумән бар микән соң ул сихер? Сихерне ислам дине таный. Коръәни Кәримдә берничә урында сихер бар диелгән, сихерне өйрәтүчеләрнең исемләре дә аталган: Харут һәм Марут. Мөхтәрәм кардәшләр, сихергә дучар булган пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә аны да сихерләгән булганнар. Демәк, менә шушы бөтен нәтиҗәләргә карап, без инде сихернең барлыгы турында сөйли алабыз. Мөхтәрәм кардәшләр, нәрсә соң ул сихер? Багучылык, я булмаса астрология, экстрасенслар. Булар төрле әйбер микән, әллә бөтенесе бер микән? Тулаем алганда, булар бөтенесе дә бер үк әйбер. Экстрасенс булсын, сихерче, булсын шулык багучылар, я булмаса анда астрологлар, булар бөтенесе дә бер үк әйбер дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Булар бөтенесе дә бәйле ди шайтан белән. Шайтанның максаты нәрсәдә? Шайтан кешегә зыян китерергә тели. Аны адаштырырга, Аллаһы Тәгаләгә табындырмаска һәм дә инде кешене бозып, кешенең араларын бозып, балалар белән ата-ана арасын бозырга, ире белән хатын арасында, туганнар арасын, дуслар арасын бозарга аның максаты. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, бик күп кешеләр сихерчеләргә барган вакытта алар күп кенә вакытта араларны бозалар. Мәсәлән, кеше сихерчегә бара, мине кем дә булса бозган микән дип сорарга. Ул әйтә, әйе, сине бозганнар ди. Багучы мәсәлән әйтә, сине бозганнар ди. Кем? Якын кешең ди. Син шундук бөтен туганнарыңнан да шикләнә башлыйсың. Эштә бозганнар сине ди. Бөтен коллегаларың ләгә моңа. Ә кайчакта әйтәләр, ирең синең яки хатының синең шундый ди. Бетте. Менә шушы күңелеңә шик керү белән алар белән аралар бозылып бетә. Әле синең бернинди дәлилең дә юк. Кемдер чит кеше сиңа әйтте, ә аралар инде бозылды. Менә шайтан үзенең максатына иреште. Сихер юлы белән үзеңгә кемдер карату, яраттыру, бу да, мөхтәрәм кардәшләр, бик начар эш. Ни өчен бик начар? Чөнки ул кешенең күңеленә, йөрәгенә син кермисең. Ә бары тик сине югалткач, сине күрмәсә, ул азаплана, аны шайтан берчи азаплый, шундыктан гына аның синең белән буласы килә. Ә бу тора-бара зуррак проблемаларга китерергә мөмкин, сәламәтлек белән. Я булмаса ул кешенең үз-үзенә хәтта кул салуы белән дә. Шулай итеп, барыбер син үзеңнең теләгән нәтиҗәңгә ирешә алмыйсың. Шуның өчен дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы сихернең кешегә файдасы булмаганлыктан, шайтанның кешегә зыян китергә теләгәнлегеннән сихерне бик зур гынахларга кертә. Хәтта ширик белән бергә, ягъни Аллаһы Тәгаләгә ширик китерү белән бергә йөри менә шушы сихер дигән нәрсә. Сихерче кеше бер вакытта да мөселман була алмый. Мин ислам динен тотам, динне хутыгы, дин белән яшим дип сихерли алмый кеше. Багучылык белән шөгыльләнә алмый. Булар икесе бер-берсенә каршы килә торган әйберләр. Чөнки соңгы вакытта бик популяр булып китте, мин Коръән белән сихерлим, Коръән белән багам дигән сүзләр. Әмма мондый нәрсә мөмкин түгел. Багучылар да, мөхтәрәм кардәшләр, киләчәкне әйтәбез дип утырган кешеләр дә, алар да сиңа киләчәкне әйтә алмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, киләчәкне белә бары тик бер Алла гына ди. Ә инде багучылар киләчәкне белмәсәләр, алар нәрсәгә кирәк соң? Һәм аларга нәрсәгә барырга соң? Әйе, алар синең үткәнеңне яки хәзерге чынбарлыгыңны белергә мөмкиннәр. Чөнки алар шайтан белән элемтәгә кереп, синең турында шушы мәгълүматны алалар. Алар үзләренең шайтан белән элемтәгә кергәнен дә аңламаска мөмкиннәр. Алар, мәсәлән, ниндидер тавыш, кемнеңдер тавышын ишетергә мөмкин, яки аларга нәрсәдер күренергә мөмкин, алар нәрсәдер тыйымларга мөмкин. Әмма булар шайтаннан. Шул исәптән, мөхтәрәм кардәшләр,
сихерчеләрнең дә эшләре шул ук шайтан белән бәйле. Алар шайтанны чакырып, кемгәдер зыян китерергә дип аннан сорыйлар. Кай вакытта шайтанның исемен әйтмәсәләр дә, үзләре эшләгән эш белән шайтанга мөрәҗәгать иткән булып чыгалар. Мәсәлән, алар инде ниндидер сүзләр сөйлиләр, аңлашылмый торган. Бу шундук билгеле сихерче сүзләре. Чөнки аңлашылмаган сүзләр сөйләнсә, бу күбрәк сихерчеләргә кагыла. Я булмаса, мәсәлән, аларның алларында ниндидер әйберләр, алар сиңа ниндидер корбаннар чалырга кушалар, бик катлаулы итеп анда тапсын кара әтәч, аны кич белән караңгыда чыгып, басуга шул якка карап, дип анда шулай дия башлыйлар. Я булмаса, җанын җылкыда тарат, эшләрен чыгарда шунда калдыр, анда пилмән пешер, пилмәннең тышын аша, шушы өчен ашама дип анда шундый сүзләргә кадәр әйтергә мөмкиннәр, бик диккать белән. Мөселман кешесе моны әйтмәячәк. Шуңа күрә дә бу да сихернең, шайтанның эшләгән бер эше булып тора. Мөхтәрәм кардәшләр, инде астрологлар шулай ук шушы сихергә кагыла. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кем дә кем астрология белән шөгыльләнә, йолдызлардан белем ала ди, шул сихердән бер өлеш ала ди. Ягъни бу да, мөхтәрәм кардәшләр, сихер белән бик тыгыз бәйле. Ә бит астрологлар хәзер безнең аяк астында бөтен җирдә. Бөтен кеше шуның белән яши кебек тоела. Гәзиттә, телевидениедә, радиода. Әмма булар бөтенесе, мөхтәрәм кардәшләр, тыелганнар. Я булмаса, мөхтәрәм кардәшләр, тагын шундый нәрсә бар, амулетлар тагып йөрү. Бити түгел бу. Әйтик, дини сүзләр язылган бити ул бөтенләй икенче әйбер. Әмма сиңа мәсәлән кемдер ниндидер шаманмы, кемдер анда кулыңа әйбер бәйләп йөрергә, муенга тагып йөрергә куша. Менә булар да шуның белән бер тирәдә йөрүче әйберләр. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, хәзер без белгән экстрасенслар, багучылар, сихерчеләр, булар бөтенесе дә дингә каршы килә торган әйберләр. Бер генә кешенең дә әле моннан файда алганы юк. Әйе, бәлки алар кайбер очракта дөрес тә әйтәләрдер. Мәсәлән, синең авыруыңны әйтеп бирәләр. Әмма шушы авырудан дәваланырга насыйп булса сиңа, Аллаһ Тәгалә сине дәвалый. Ул шифасын бирә. Әмма син шушы авырудан дәвалады мине сихерче дисәң, Аллаһ Тәгалә түгел дисәң, син шундук иманыңнан чыгып киткән буласың. Менә аның шунда бөтен хикмәте. Һәм дәреслектә багучы булсын, сихерче булсын, ул бер вакытта да синең проблемаңны хәл итеп җибәрми. Ул сине үзенә бәйле. Ул синең авырткан җиреңне бүген бетереп торса, 2-3 елдан син тагын авырый башлыйсың. Тагын аңа барырга мәҗбүр буласың. Ягъни бер туктаусыз аның клиентына әйләнәсең дисәң дә була. Кемдер әйтә, мәсәлән, кайбер сихерчеләр бушка эшләр ди, акча сорамыйлар ди. Әмма акча сорамасалар да, аларның бит максат синнән акча алу гына түгел. Әйттек, максат шайтанның, ул сине адаштыру дидек. Димәк, син адашсаң, алар инде үзләренең максатларына ирешкән булалар. Ләкин бар, мөхтәрәм кардәшләр, сихерчеләрдән гайре әүлияләр дигән кешеләрдә. Мәсәлән, алар да киләчәкне сиңа әйтергә мөмкиннәр, мәсәлән, яки үткәнеңне әйтергә мөмкиннәр, авырудан дәваларга мөмкиннәр, әмма алар бик нык ышанучы иманлы кешеләр. Бу кешеләр сиңа, син килгән вакытта, алар сиңа киләчәкне генә, яумаса үткәнеңне генә әйтмиләр. Сине дәвалап кына калмыйлар, алар сиңа әле дәгъват кылалар. Улым, кызым, намаз укы, яулык бәйлә, хәрам ашама дип сиңа матур-матур сүзләрен, киңәшләрен бирәләр. Менә мондый Аллага ышанган иманлы кешеләр, алар инде Алла белән эшли, шайтан белән түгел. Аларныңкы булыша да, файдасы да тия, һәм аларга мөрәҗәгать итәргә ярый. Андый кешеләр бар. Ләкин инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шундый хәдисе бар. Әгәр дә кеше судан йөреп, һавадан очса да, әмма намаз укымаса, иманлы булмаса, бу әйберләр шайтаннан ди. Шуңа күрә без кешенең нәрсә эшләгәнен түгел, ничек яшәгәнен карарга кирәк. Һәм шуннан чыгып инде аның сәләте, аның ярдәме кемнән булуын аңларга мөмкин. Менә хикмәт нәрсәдә. Ә без белгән бу багучылар, экстрасенслар, аларда Алланың А хәрефе дә юк. Исламның И хәрефе дә юк, шулай бит. Шуңа күрә дә без аларны дин белән бәйле дип әйтә алмыйбыз. Я булмаса, син килгән җирдә, мәсәлән, бер багучы хатын-кыз утыра икән, Коръән китабын тотып. Үзенең яулыгы да юк, намазы да юк, тәһарәте дә юк дигәндәй. Димәк, бу Коръән сине алдалар өчен эшләнгән. Үзе ул
Аллаһы Тәгаләгә хезмәт итми, һәм аның ярдәме дә ул Алладан түгел икәнен без аңларга тиешбез. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, шушы хикмәтне аңларга кирәк. Нәрсә саклый соң безне сихерчелектән, бозымнан? Безне икенче сихерче, икенче бозучы сакламый. Безне саклый Аллаһы Тәгалә. Иманың ни кадәр нык булса, Аллаһка син ни кадәр якын булсаң, шул дәрәҗәдә Аллаһы Тәгалә сине саклаячак. Һәм беркем дә сиңа зыян китерә алмый. Сез инде әйтерсез, алайсаң нишләп Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә сихер ияргән дип. Ул сихернең барлыгына дәлил буларак аңа ияргән. Ягъни Аллаһы Тәгалә күрсәтергә теләгән, менә сихер бар, пәйгамбәргә дә ияргән дип. Пәйгамбәребез начар булганга күрә аңа ябышмаган ул сихер. Безгә күрсәтер өчен, без ышансын өчен һәм без инкар итмәсен өчен эшләнгән эшләр булар барысы да. Аллаһ Тәгалә үзе сакласын, мөхтәрәм кардәшләр. Халкыбыз әйтә, багучыга барма, башыңа бәла алма ди. Менә шушы сүзне, шушы мәкальне исебездән чыгармыйк. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.